Чагыштырмача еш кенә булган әлеге фонд үз эшчәнлеген беренче көннән үк авыру балаларга ярдәм итүдән башлап җибәрә. Шуңа күрә аны оештыручылар өлкә үзәгендәге урнашкан балалар хастаханәсендә еш булып, андагы проблемалар белән дә һәр даим хәбәрдар һәм кирәк чакта ярдәм кулы сузалар. Мы очень плотно стали работать с больницами. Областная детская больница, больница номер 2 специализированные для детей с отклонениями. Очень плотно с ними работаем. В каждой больнице, мы знаем, есть комнаты игровые, где дети, которые болеют, играют. То есть в областной больнице это 10 комнат, в больнице номер 2 это 8 комнат. Полностью фонд взял на себя обеспечение. Фонд егетләре өлкәнең ятим һәм авыру балалар тәрбияләнүче йортларда да еш булалар. Аларга һәр төрле җиһазлар, уенчыклар һәм медицина кирәк яраклары алып бирәләр. Күптән түгел генә алар өлкәнең балалар хастаханәсендәге хирургия бүлегенә заманча техника бүләк итәләр. Бүлек палаталарындагы барлык тәрәзәләренә дә жалюзилар куйдыралар. Сабыйларның уен бүлмәсенә уенчыклар, дәфтәр һәм китаплар алып бирәләр. В нашей жизни очень много богатых людей. Но таких добрых и отзывчивых мало. Когда вот таких людей встречаешь, на душе как-то светлее. Оптимизм получается, что жить хочется, что есть еще такие люди, которые в какой-то ситуации могут помочь нам. Әлеге фонд моннан берничә ел элек Мәскәүдә узган хәйрия кичәсендә бергә булдырабыз дигән Бөтен Россия милли премиясенә дә лаек булды. Әлбәттә, алар моңа кадәр дә һәр төрле хәйрия чараларында катнашып, байтак кына бүләкләр алалар. Безнең наградаларыбыз күп инде, но иң кадерлебез инде безнең менә шул безнең фонд хәйрия фонд Садака Закятның фонды инде менә Мәскәүдә Аргумент недель дигән газета меңләгән фондлар арасында безнең күрүләребез без бик каты шат, без аның уйлыбыз бу Аллаһның бүләге безгә. Узган ел коронавирус чире котырган чорда Садака фонды шәһәрдә генә түгел, байтак татар авылларындагы ялгыз әби бабайларга азык-төлек җыелмалары әзерләп тараттылар. Шушы көннәрдә генә алар Юрий Гәрәч исемендәге өлкә балалар хастаханәсенең тернәкләндерү үзәгенә кирио машиналары бүләк иттеләр. Была оказана большая помощь в создании комфортных условий для пребывания пациентов в детской больнице. Было оказано покупки жалюзи, дозаторов, стиральных машинок, и для бассейна было куплено спортивный инвентарь. Балаларны терлекләндерү үзәгенең шәфкать туташы Анастасия Носова белдергәнчә, алар Садака фонды белән инде 2014 елдан бері үзара хезмәттәшлек итәләр. Алар булышлыгы белән байтак кына төзекләндерү эшләре башкарылган, көнкүреш җайланмалары алынган. Бу татар егетләренә рәхмәтебезнең чиге юк ди Анастасия Геннадьевна. Ульян селкәсеннән Рамис Сафин, Ахмет Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.